Selam dostlar. Anlagansızdır inде менің кыяфеттен. Biz bugün sport dünyasında. Bugün biz basketbol düşürecekbiz. Урыныбыз гадигне түгел яшьләрнең иң яраткан активлык урыны Урам парк. Бүгенге кунагыбыз безнең спортчы, баскетболчы егет Динар Халимов. Динар, сен баскетбол белән күптән шөгыльләнәсеңме? Мин баскетбол белән примерно 5 яшьтән бирле заниматься итәм. Ничек кирип киттең? Минем әти бабай да тренер, алар миңа баскетбол юлын күрсәтте. Шуннан мин бик яратып уйныйм. Әтиең дә, бабаң да шул баскетбол тренерымы? Минем бабайга 74 яшь. Ул 25 яшьтән 45 яшькә хәтле тренировать итте. Шуннан үзеннән юлын әтигә тапшырды. Әти дә шул эшкә кирип китте. Һәм мине үзе белән алып кирип китте. Алар ике төрле мәктәптә тренировать итте. Һәм ярыш саен бер-берсенә каршы уйныйлар иде. Гел кылтырып сугышып бетәләр иде. Но бабайның опыты күбрәк иде бугай, шуңа ул җиңә иде. Тора барамнары әти гел бөтен ярышта әтигә җиңә башлады. Бабай пенсияга чыкты. Хәзер син әтиеңә каршы уйныйсыңмы инде? Юк, минем әти тренер булды. 7 ел буе тренировать итте безне. Бездән команда ясады. Һәм біз республикада гел җиңүче һәм призер урыннарына юла бирдек. Кайда укыйсың? Казанский исследовательский университетта укыйм. Кемлеккә? Менеджмент государственное управление. Нигә профессиональ спорт юлын сайламадың? Белүемчә, син үзең хәзердә тренер булып эшлисең. Шундый спортчылар эчендә академия спорты сайлый. Мин монда дагы спорт бик җитәрлек. Көн сайын укуга караганда күбрәк спорт белән шөгыльләнәм. Безнең анда белгән тренер, шуңа үзенең уку йортына чакырды. Һәм мин бик шат анда кергәнмен. Хәзер мин студенческий баскетбол да уйныйм, һәм Поволжский командасы өчен уйныйм. Җиңүләрең бармы? Бар. Без Поволжьеда бердә калдык. Студенческийда бердә калдык. Менә быел бердә калдык һәм икедә. Һәм Славица дигән команда өчен любительләр лигасында бердә калдык тоже. Бу республика күләмендә ярышлар. Җәй көне баскетбол 3-3 уйный торган ярышта Россия дәрәҗәсендә 3тә калдык. 3нче урын. Нижний Новгородта. Менә баскетболчылар алар 2 метр буйлы була дип уйлаган идем. Мин синең буең алай бик озын түгел кебек. Профессиональ баскетболчылар арасында да 160 сантиметрлы игроклар бар. Алар иң яхшы дөнья лигасында уйнап йөриләр. Синең буең күпме? Минем буй 76. Димәк, буй иң мөһиме түгел бу очракта. Иң мөһименең берсе, но ансыз дагы баскетбол юлына кирип китеп була. Нинди сыйфатлар кирәк? Тизлек кирәк, техника кирәк. Баскетбол бик авыр уен ул. Тоже иң авыр уен дип санала. Бу нагрузка буенча инде. Уйлау буенча да, нагрузка буенча да. Төрле уенчы бар. Аларның төрле роле бар. Шулай дип әйтим. Озын кеше ул центровой дип атала. Кольцо төбендә тора. Менә топ белән йөри торган игрок ул разыгрывающий була инде. Ул кичкенә һәм резкий. Һәм шулай буй буенча үсеп бара инде. 5 позиция бар баскетболда. Баскетбол менә әзрәк 5-7 сантиметр үсәргә бик булышты. Мин уйнамаган булсам, тагын да кичкенәрәк булыр иде. Мин полда 2 төрле позициядә уйныйм. Берсе разыгрывающий, берсе атакующий защитник. Һәр баладан спортчы ясап була дип уйлыйсыңмы үзең? Һәр баладан спортчы ясап булмый. Аның өчен заставлять итеп торучы кеше кирәк. Һәм шул заставлять иткән юлдан бала үзе кирип китәргә тиеш. Һәм ташламыйча яратып заниматься итәргә. Иң мөһиме яраттырырга кирәк баскетбол. Димәк, сине дә кичкенәдән башта көчләп керттеләрме бу спорт төренә? Минем кандагы булгандыр инде ул. Әти дә, бабай да баскетболны яратты. Шуңа мин үзем дәресләрдән соң менеп оларак уенчылар белән бергә уйныйдырым. Аннары әти безнең яшьтәгеләрне җыя башлады команданы. Син белүемчә баскетбол белән генә шөгыльләнеп калмыйча фитнес тренер булып та эшлисең. Мен
Көн сайын йөгерергә яратам. Ул тоже йөгерү минем канга кергән инде. Ничә ел буе йөгерәм. Инде фитнес ягын ярата башладым. Аның өчен образование алып чыктым. Хәзер 2нче ел фитнес ягында эшлим. Спорт ул менә җәрәхәтләр алу белән үрелеп бара бит инде. Баскетболда бу очракта ничегрәк? Минем үземнең бик күп җәрәхәт булды инде. Аягымда сындырдым, кулымда сындырдым, аркамда авырттырдым. Шуңа күрә профессиональ яктан китә алмадым. Мин 2 ел элек Екатеринбургның профессиональ командасына барган идем. Миңа анда шушы травмалар мешайтты уйнарга. Шуңа китеп булмады. Мин хәзер дә арка авырта. Но барыбер уйныйсы килә. Хәзерге вакытта шул любительский дәрәҗәдә калды инде. Любительский һәм студенческий. Ассоциация студенческого баскетбола дип атала. Фитнес тренер булып эшлим дидең. Баскетбол буенча тренер булырга исәбең юкмы? Баскетбол тренеры булырга исәбем бар. Августтан башлап шушы эшне тәкъдим иттеләр. Мин уйлавымча, миңа баскетбол тренер булырга килешә. Бабаң да әтиң дә тренер булгач, шушы синең спортка кирип китүеңне алар уңай кабул иткәндер инде. Алар бик шатланды. Үзләре дә генә Казанга мине уеннарны карарга киләләр. Һәм миңа советлар биреп торалар. Җиңүләреңә сөенәләр инде. Җиңүләргә бик сөенәләр, матур итеп каршы алалар. Хәзерге вакытта балаларны кичкәндән үк спортка бирергә кирәк. Чөнки ул тора барада үзенне әйбәт якка тарта. Менә мине баскетболга биргәч, мин начар якларны караган юк. Эчмисең, тартмыйсың дип. Кичкәндә тарткан да юк. Мин гел игрәсе уйныйсы килеп тора. Һәм хәзерге яшьләргә дә мин тәкъдим итәм шушы юлны сайларга.